Изге күңелле, искиткеч сабыр, олы йөрәкле апам. Сине чын күңелдән гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Алдагы тормышыңда да сәламәтлек, җан тынычлыгы, бәрәкәтле тормыш, гомернең иң узынын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкның иң улысын телибез. Гаилә тигезлеге, җан тынычлыгы, эшендә зур уңышлар, яхшы күтәренке кәеф юлдаш булсын. Һәр вакытта да шулай шат, көләч йөзле, изге күңелле, ихтирамлы, игътибарлы булып, тормыш иптәшең, балаларыңның, якыннарыңның изгелеген күреп, мул тормышта яшәүеңне Ходай насыйп итсен. Салкын карлы кышта тусаң да син, яз кояшы һәр чак күңелеңдә, һәр вакытта йөзең көләч булсын, балкып яшә гомер гомергә. Иртән иртүк хәлең ничек диеп, син сорыйсың апам иң элек. Тормыштан тәм табып яшисең син, һәр көн сайын кылып изгелек. Әти, әни, туганнарга гына түгел, чит ятны да читләп үтмисең. Барысына булышасың теләп, үзең берни өмет итмисең. Башкаларга кылган изгелегең меңе белән кайтсын үзеңә. Кайгы күрмә, матур гомер кичер, куанып кер гомер көзеңә. Нинди генә теләк теләсәк тә, аз булыр күк синең хөрмәткә. Исән сау бул, узак яшә әле, без һәммәбез дә шушы теләктә.